Бисмилла, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля набийна Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Әмма бәгъд. Без яңа хәреф белән танышырбыз, ягъни язылышы белән, ул да булса каф хәрефе. Каф. Без бит инде фә белән танышкан идек, шулай бит? Әмма ф белән фәдән нәрсәсе белән аерыла? Фә ул безнең менә шушы дәфтәрнең сызыгына карасак, ул сызыктан төшмәде, шулай бит? Аның кимәсе, аның башы диек инде менә бер шушы сызыкта булды. Ә каф алай түгел. Кафның менә бу чокыры диек, корсагы диек, ул безнең сызыкны аска төшеп китә. Мәсәлән, кафның менә шулайрак. Менә болайрак. Кафның шушы башы өстә булса, менә шушы чокыры диек инде, корсагы ул безне астарак кала. Менә шулайрак. Ягъни менә бу сызыгы диек, шушы башы өстә кала, сызыгы, әй, корсагы аскарак төшә. Менә шулай итеп языла каф хәрефе. Ка, ка, кый, ку. Каты хәрефләрдән фә хәрефе шикелле шулай юмарт хәреф ике якка да кулын бирә. Без аны хәзер менә мисалда да алырбыз, әле менә монда карап китербез. Ничек ул безнең башында һәм уртасында языла. Мәсәлән, Каф хәрефе башында да шулай языла, уртасында да шулай языла кафка ошаган һәм ахырында инде шулай языла. Тагын бер хәзер сызык-сызык карап китик. Башында, уртасында һәм ахырында ике нокта куябыз да каф хәрефе Ф белән аерыла диерек, әмма язылу рәвеше әзрәк икенчерәк. Ф бит инде сызыкның өстке өлешендә генә, әмма кафның инде менә бу корсагы диек. Шулай бит чокыры аска да төшергә тиеш һәм ике ноктасы бар. Хәзер без карап китербез. Мәсәлән, ничек ул башка хәрефләр белән языла? Сүздә, мәсәлән, кара. Мәсәлән, кара. Кара. Мәсәлән, тагын монда кабатлап язам инде. Кара. Башында яздык. Шулай бит? Кара. Ничек бүтән хәрефләр белән. Мәсәлән, уртада алабыз да. Әл-кариа. Әл-кариа. Кариа. Әл-кариа. Күрдек име, ничек башында язылды? Мәсәлән, әл-фәләк. Кул әгуз би раббил фәләк. Фәләк. Күрдек име, ничек язылды? Фәләк. Ягъни без күрдек, ничек башында языла. Кара ә шулай бит инде менә. Кара ә без күрдек. Ничек башта языла һәм күрдек ничек ахырда языла. Каф хәрефе. Ягъни менә шулай. Башында язылды болай, уртада язылды болай, ахырда язылды болай. Бары тик ике нокта. Бу булды безнең каф хәрефе. Каф хәрефенең дөрес язылышы. Шуңа күрә безгә хәзер инде күнегүләр генә ясыйсы калды. Башында, уртасында, ахырында язып тагын бер күрсәтәм. Языйк бер юл менә шулай. Башында ничек языла? Языйк ничек менә уртада. Һәм языйк инде ничек менә ахырда килә. Шулай итеп күнегүләр ясыйк. Шушы каф хәрефен истә калдырыр өчен. Ка, кый, ку. Ничек итеп языла дидек? Менә шулай итеп китәбез. Шулай бит инде. Һәм менә болай. Ягъни менә болай итеп языла. Каф хәрефе. Субханакаллах бихамдик, ашһаду ан ла иляха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.